Рейс Нуруддинов шигыры. Туган ауылым тоқталы. Гүзел Еппарова укый. Туган ауылым, тоқталым, син һәр шак уйларымда. Урнашкансың күркәм җирдә, Аксубай районында. Тоқталы ауылы матур, шишмә сулары тәмле, тирә-ягында урманнар, кайтып син бер күр әле. Туган ягыма кайтканда, үсә кайын, чыршылар, авылыма кергән чакта дуңгыз кые каршылар. Ераклардан балкып тора мәчетнең манарасы, авылымнан ерак түгел изге биләр каласы. Йомшак чишмә суларында уңган кызлар кер чайкый, авылымның эшчән халкы иген игә терлек асрый. Бик еш керсен төшебезгә авыл алма бакчасы, кемнең килми каз бәпкәле бала чакка кайтасы.